Кайда булса, кая барса, янәшә килеп тора. Минем әнием Гөлназ, өләшеп тора Гөлназ. Әниемнең эше бик күп, буш вакытлары бик аз. Карый, назлый, иркәли дә. Машина җитешә, алтын кулы, җитезлеге, күлмәк булып безгә килә. Ана, нинди бөек сүз ана, ишетүгә гөлләр куана. Җир йөзендәге барлык изгелек, күңелендәге аның сизгерлек алдан белә, сизә ул. Нинди бөек, газиз анаң ул. Синең өчен куана, синең өчен юана, кайгыларда юата ул. Син кемдер түгел, синең анаң ул. Төн йокыларын калдырып, яннарында синең утырып, саклагандыр тыныч йокыңны, сыйпап синең нәни башыңны. Чын күңелдән сине сөя ул, синең өчен янып көя ул. Дөньяда бер генә ул, синең бөек анаң ул. Ишеткәнегез бармы сезнең, кем була ул алтын кашык? Дүрт малайдан соң туса да, булган әнием алтын кашык. Авырлыкларда егылмаска, кайдан алгандыр ул көч? Кирәк булса, кирәк булса була ул кырыс. Ә мәҗлесләрдә ул бик шаян. Урман-кырларга чыкса, кычкырып көлә, дөнья яңгыратып, ялгыз калып, посып кына үләннәр арасында адаша моңланып. Әтиемә, әбиемә, олы терәк тормышта, абыйлар һәм җиңгиләр өчен киңәшче, ә минем өчен дус һәм сердәшче. Бер көн дә яши алмам кебек, әни синсез, әтисез. Кадерләрен белик, яратыйк, дөнья бик ямьсез бит сезсез. Синең барлыгыңны, синең саулыгыңны тоеп яшәсәм иде. Тигезлектә, бөтенлектә, гел янәшеңдә булсын әтием. Классташым Сирай Василовна чыгып ташлады. Үзе авырый, шуңа күрә инде классташына эшли. Быелларда олы аек. Әни төсле килә бүтәнгә. Синең кебек әниләрне табу бик авыр әле бүтәнгә. Беләм. Кайчак ымланмыйбыз, күпкә тотмабыз янәгәем. Нишләтәсең, бала бала инде, аңлый алмый нәрсә икәнен. Үстергәнсең бик авырлык белән, елаганбыз озын көннәрдә. Рәхмәтебез чиксез сиңа, әнкәй, күңелебезнең тулы түрләрдә. Инде хәзер үсеп буйга җиттек, баш. Аларны яңа сочинениеләр карап киттегез. Сезне урлап алып килгән карточкаларыгызны. Күрсәтмичә алып килергә куштым. Күрсәгез, аннан соң беләсез. Үзләрен күргәч көләләр. Барлык балаларга әниләренең теләкләре Алсу белән Фәридәнең улы. бәйгебезне башлап җибәрәбез. Дүрт әни, җылы алга утырабыз. Монда киләсез. Куркыныч бер әйбер дә юк. Басмыйбыз да, кисмибез дә, үзебезнең барлыгыбызны күрсәтәбез. Башта әниләр белән ярышны башлаганчы, мин Коръән аятын Исра сүрәсенең 23 һәм 24 аятларыннан бер өлешне укып китәсем килә. Аллаһ Раббың үзенә генә гыйбадәт кылырга һәм анага игелек эшләргә боерды. Әгәр аларның берәрсе яки икесе дә синең яныңда картлыкка ирешсәләр, уф дип әйтә күрмә. Аларга кычкырма, ә яхшы, мөлаем сүзләр генә сөйлә. Аларга үзеңнең рәхим-шәфкать канатларыңны җәй һәм дога кыл. И Раббым, алар мине бала вакытымда ничек рәхим-шәфкать теләк белән тәрбияләп үстергәннәр кебек, син дә аларга рәхмәт кыл. Һәм менә шушында әле безнең бит Корбан бәйрәме узып кына китте, Гает Корбан дип әйтәбез инде. Һәм шушында Рамил хәзрәтнең чыгышын бәлки Коръән шәрифтә тыңлагансыздыр. Һәм менә шунда без әниләребез алдында бурычлыбыз. Аналарга булган бурычыбызны гомер буена да түләп бетерә алмыйбыз. Һәм менә шушында Рамил хәзрәт нәрсә ди? Бер ул әнисен бурычын түләргә уйлаган. Һәм әнисен хаҗга алып барган икән, хаҗ кылырга. Әнисе гарип йөри алмый. Һәм әнисен ул җилкәсенә күтәреп, хаҗга хәлиф алып барган. Хаҗ кылдырган. Һәм шуннан соң инде Мөхәммәд пәйгамбәр янына килгән дә сораган. Мин әнием алдында бурычымны үтәп бетердемме дигән. Ә пәйгамбәребез нәрсә дип җавап биргән? Әле 9 ай буе күтәреп йөртеп, әниеңнең бер ыңгырашуын да түли алмадың дигән. Менә шулай булгач, һәрберебез без әниләребез алдында бик бурычлыбыз. Ул бурычны гомер буена да түләп бетерә алмыйбыз. Һәм шуңа күрә менә әлеге Коръән сүрәсендә әйтелгән сүзләрне һәрберебез йөрәгебезгә якын алып, хәтеребездә нык сакларга тиешбез. Алла бирсен. Безнең галимебез Ризаэтдин көч сынашырга. Кызармас өчен йөзегез кирәк нык тырышырга. Әниләр җыелдыгыз, шул уңай белән бүген үзегез белән таныштырмый һич мөмкин түгел. Әйдә сез. Олылардан башлыйк. Исемем Лилия, кызым була Лилия. Сезнең яңа көндә генә бәйрәм белән котларга. Зирәк, шаян да, үзенә күрә бик әйбәт ул һәм бер кыз үстерә. Шуңа бик тә сөенәм. Мин сезне әнием, Исламның әнисе Мөншәт туташы буларак яратам, пешерергә, тегәргә, ике ул үстерәм, нәселне дәвам итәргә. Азинә дигән исемне айга тиңләп әнкәм кушкан. Уңганлыкта, булганлыкта сокланмый миңа кем туйган. Ике гүзәл кыз үстерәм, бәхетләре киң булсын. Сиринә булам мин, Сиринә. Улым белән ирем өчен дөньяларда бер генә елмайганда бөтен өйгә Йөземнән бар өйгә нурлар керә. Булды, таныштык. Икенче бәйгебез. Без инде әниләрне һәр яктан сынап карарга булдык. Бу иң күп белүче әни. Безнең әниләр бик күп беләләр алар. Аларның белмәгән нәрсәләре юк. Һәм менә сезнең алдыгызда конвертлар әниләр. Һәрберегездә берәр конвертны аласыз. Шушы конвертларда сүзләр һәм тыныш билгеләре куелган. Сез әлеге сүзләрдә иң тиз кем аналарга багышланган мәкальне төзи алыр икән. Төзеп кергән эшләре дип атала. Менә күзләрегез, берегез дә белмисез, сезгә карап балаларыбыз ясамадылар, күзләр ясадылар. Менә монда төрле табигать күренешләре бирелгән. Катнашучыларым балалары басыгыз әле. Ислам, Айгөл, Илья һәм Нияз. Минем беренче соравым сезгә шушындый. Аны әниләр ярышабыз. Менә сез тугач, әни бит инде ул, әниләр карагыз әле, язган башта. Балаларның теле кыңгырау ди. Аларда тыңлый мең сорау. Барына да җавап биргәнсез. Сез иң сабыр ана икәнсез ди. Әни эштә бул, әни эштә бул дигән сорауга сез бик күп тапкыр, мең тапкыр эштә икәнен җавап бирдегез, әйеме? Әле тел шуннан бала күргән бер әйбер эштә бул дип сорады. Биргә синнән башлыйбыз. Әни сине кайдан алып кайттым ди? Агачтан алып кайткан. Айгөлне? Чиләкләр арасыннан. Нәрсәдә? Чиләкләр Чиләкләр арасыннан. Чәчәкләр арасыннан алып Чәчәкләргә биргән. Менә монда нәкләр тора. Монда җиләк, агачлар, миләш агачы, чәчәкләр, кәрестә бар. Дөрес әйттегез микән? Менә мин сезгә хәзер конвертлар бирәм. Әгәр дә балагызның җавабы белән сезнең җавап туры килсә, җиңүче буласыз. Әзер мин монда карамадым. Менә эзләгез хәзер. Дөрес әйттем микән? Менә табасыз, рәсем чыгарга тиеш. Кайсыгызның кайсы туры килде икән? Хәзер басып әйтәсез. Әйе. Филия синеке. Кәрестә дигән. Менә Филия. Әни сине кәрестә арасыннан әйткән. Фәния, Ислам нәрсә диде? Чәчәкләр арасыннан ди. Агачлар арасыннан кайткан әниең дөрес әйтмәгән сиңа. Айсинә? Чәчәкләр. Чәчәкләр дигән. Җиләк булмады. Сиринә? Җиләк. Кәрестә дигән. Бер әниегездән сорап киләсез. Тигезләп басасыз. Һәрбер әни үзенең баласына иң матур сүзләрне әйтергә тиеш. Бер сүз генә әйтәсез. Бер сүзне ике тапкыр кабатламыйсыз. Бер сүз әйткән сүзен әкрен генә бер генә адым атлап, кечкенә генә адым алга алып барасыз. Башлап китә. Йөрәк бавырым. Күреп китә, шунда калдым да. Балакай. Алма. Дәвам итеп китәсез, кем күрә? Садәм. Газизем. Сарыпшлар. Алмам. Сөеклем. Булды. Иң матур сүзләр әйтәсез. Булды. Хәзер менә матур матур сүзләрегезне әйттегез. Әйдә менә бер алты бала, катнашучы әниләрнең дүртесе балагыз, алар монда килегез чыгып утырыгыз. Һәм тагы өчәү барып килегез монда. Өчәү. Чыгасыз, алга урындыкны тартыгыз әле. Һәм болайга карап утырасыз. Утырыгыз. Сез менә шушы балалардан күзегезне йомып, борыныннан үзегезнең абыегызны танырга тиешсез. Бар жолы бөтенләй бар. Менә хәзер боларны карап алыгыз. Әйеме? Урыннарын алмаштыралар. Алмаштыралар. Фидия чык. Сабир кайсы җирдә утыра? Күрдеңме? Күрдем, хәзер менә күрмәссең. Урыннарны Булды. Белән борыныңнан тота алсаң, аркасын сарып. Булмаса, булды дип, минеке дигән. Ә җырчы борыныңнан тота, борыныңнан тота. Булды, башка. Әйдә, бүтән күрмәк, алыштык. Борыннары. Түшәк торам. Нәтиҗәсе булдык Кайсысы юк? Тава. Менә больниста балаларын алмаштырганнар була. Менә балаларын алмаштырганнар. Менә Исламның кайда? Теге Фидия күргән, теге. Кем таный, кем таный? Әйдә, алмашын. Балалар алганда үзләре ярты авыр. Балалар өчен алар авырга да әзер булалар, әйеме? Сабир алмас куя. Сабир таза булсын, сау булсын. Эшләре зурдан булсын, безне бизәп торсын. Менә сезгә хәзер килеп, төрле дару үләннәрен без